Сөйләшик бергәләп, бу кадәр күп эчеп, үлмисең син ничек, диләр. Мөбарәкҗан җавап җырлый, мин торам урманда, болында, кырларда, үлмимен, эчәмен бер яртым булганда, ди. Дөрес әйтә! Нишләп үлсен ди ул Мөбарәкҗан? Дөресен җырлый бит ул. Ул бит җәй буе болыннарда, кырларда рәхәтләнеп һава сулап көтү көтеп йөри дә кыш буе отпускада ята. Аннары да болай, җаннарым, безнең Мөбарәкҗан ул бит сезнең бомж Сашка шикелле Казахстаннан китерелгән паленый аракы да эчми. Динатурат та эчми. Аннары да болай нәрсә эчеп хур булды әле халык. Аптектан бик каты. Әллә сез дә эчтегез? Әнә шушы бояр, бояр нәрсә. Аны эчми. Нишләп Мөбарәкҗан боярышник эчсен ди, эчми ул. Әзрәк капкаласа да шул көтү чиратыннан әбиегез сыйлап биргән тәмле сәмәй каба. Һай! Шулай итеп яши ул авыл, үлми, авыл үлми. Аны әйтәләр, авыл бетә, авыл бетә, авыл үлә, авылда бит хәзер эш юк ди. Кайсыгызның авылга кайтып торганыгыз бар әле менә? Шунда кайтып, кунакка кайткан көнне дә 3 секунд күтегезне терәп торганыгыз бармы? Ә, син ялкау килен димәк. Та-та-та-та-та, әйтәм, минем чаклы булгансың. Авыл хатынының, авыл кешесенең утырып торырга да вакыты юк аның. Анда эш үзеңә кирәк эшне табып кына торып. Әгәр дә инде профессияңә эш таба алмыйсың икән, Безнең авыл сөппух болай итә. 40 көнен Якутиягә барып эшли дә, аннары пух! Авылга кайтып төшә. Аның кайтканын хатыны Әлфия кочагын җәеп, авызын җырып, дөньясын эз итеп тезеп көтеп тора. Ай, Әлфияме? Әлфия әле ул үз дөньясын гына эз итеп тезеп тормый, ул бөтен авыл хатыннарын та-та-та-та-та-та-та Бастырып тезеп тора. Җәй көне койма башыннан үрелгәндә миңа эндәшә. Галимә апа, карале. Минем тавыкны кемдер үтереп ташлаган. Күрмәдеңме, белмәдеңме, ди. Күрмәдем дә, белмәдем дә, минем кыяр бакчасында казынмасын ие, дидем. Менә шулай итеп яши авылкайлар. Авыл бетми. Менә кызлар, кияүгә чыкмаган кызлар бардыр арагызда. Кияүгә бирәсе кызларыгыз бардыр. Зинһар үтенепләр сорыйм. Бирмәгез әле шул кыз балаларны шәһәр егетләренә. Бармагыз әле шәһәр егетләренә, кызлар. Шәһәрдә туган булса да, авылда булсын әбисе, бабасы, шул пешеп җитмәгән җирләрен пешереп алырга. Юкса бит шәһәр егете ул пешмәгән чи була, тепличный. Яшел кыяр кебек. Ә авыл малае, авыл малае нык булып, тырыш, эшчән булып, ах, чыр, менә чигән баласы кебек үҗәт булып үсә бит ул авыл баласы. Безнең күрше малае Айрат беренче сыйныфка киткәнче, билләһи, менә яз, кыш, көз, җәй булсын, аягына итек сандали, күтенә штан чалбар кимәде. Шулай кыш көне урам буйлап кайтып киләм, авыл буйлап. Э, боз өстендә малай-шалай кәшәкә суга. Шулар арасында шушы безнең күрше Айрат баскан да елап тора. И балам, бик салкынмы, туңдыңмы димен. Юк, шумый ди. Үҗәт. Менә шушы үҗәтлеге белән мәктәпне бетерде, институтны бетерде, солдатка да барып кайтты. Бер дигән шикәр кебек яши. Ә чегән баласы? Чегән баласы ни өчен үҗәт? Ансын да күргәнем бар. Узган ноябрь аенда Алабуга шәһәрендә бер чегән хатыны баласын фонтанда юындырып ята. Әй, җаным, чумдырып-чумдырып чыгара, чайкап-чайкап ара, ничисең, дивана катырып үтерәсең бит, дигән идем. Үлсә чегән баласы булмый инде ул, диде. Ат. Шуңа күрә дә әйтәм, бетми авыл. Минем инәки әйтә торган иде әле. Кызым, сугыш беткән елларда безнең солдатлар Герман ягыннан Авылга посылка белән ефәк җибәрделәр. Шулай итеп, авыл халкы ефәктән киенде. Авыл халкы ефәктән киенеп, беттән котылды, диде. Җаннарым, бет бит ул ефәктә йөри алмый, менә шик! Шуа да төшеп китә. Ә бу мазыйдамы? Бу мазыйда бет. Аяк терәп, напрочь йөри инде ул, идрит, кудрит. Һай, менә шушы бет шикелле сырып алачаклар әле, менә күрерсез авылны. Ләкин ул вакытта я җир бик кыйммәт булыр, я инде төп нигезләрегез таралган булыр. Ә авыл бетми, бетми. Без әле теге атнада гына авылда Туй иттек. Туй иттек. 82 яшьлек Фирдәвес үзенең яшь вакытта ук яратып йөргән баниясын алып кайтты. Эй, ул туйны җырладык. Һайт, һайт, түгел, Нәзирә матур басса түгелме? Һайт, һайт, биедек, уйнадык, көлдек, банияны бизәндердек, ясандырдык. Туй күлмәге кигереп карадык. Һай, сыймады. Авырлы булды бугай. Менә сезгә рәхәт рәхәтләнеп утырасыз, тегендә чыгарга бер яхшы түгел. Монда отшалар да ахры. Монда төшәргә бер җайсыз. Бу автоматмы, пистолетмы бу? Аннан куркам. Баскычлары бик җайсыз. Аннан төшсәң, ләң-ләләң-ләләң. Бәрелмәгән җирең калмас инде. Шушыннан берегез, нимесең, Рафаэль? Күтәреп кенә ал әле, бәгырь ботагым. Кул чабыгыз әле. И җимешем бит ул. Комсомол знай. Син, кызма инде син. Кулыңны ипләп суз. Мин кытыгым ки. Тукта, мин ияләшим башта. Ашыкма әле. Кая кил, сыйпап кар. Әкрен. Сөбханалла, сылы күмәч. Кая сыйпап карыйм, ашыкма. Эх, шампунь исе килә. Менә, тукта, кызлар, кияү сайлаганда дидем бит. Тик ят әле шунда. Я, тотма әллә кайчыларыннан ипләп. Менә ир сайлаганда ир-атның башына карагыз. Ир-атның башы алдан пеләшләнсә, бик акыллы була ди. Арттан пеләшләнсә, бик гуляшный була ди. Уртадан пеләшләнсә, гуляет с умом ди, марҗалар әйтә. Әле Рафаэльдә акыл да юк, гуляет кайгысы да юк әле монда. Әйдә, күтәр, киттек теге башка. Әйдә, теге башка бар. Эх, бәхеткәйләр, бер урап килик әле, булсын. Рәхәт теге белсәгез, кызлар. Сөбханалла, әйдә кире бар, Рафаэль, яхшы түгел. Әйдә тегендә сәхнәгә менәбез. Мәтәләбез бит. Сәхнәгә менәбез, әйдә. Әйдә, әйдә, хәтта тайны бу. Сөбханалла, тегеннән мен, тегеннән мен, әйдә. Кул чабыгыз. Ах, тәмле. Әйдә, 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 әйдә. Бир кулыңны. Әнә шулай. Хоп. Әтәчтә дә кикерик, тавыкта да кикерик. Әйдә бергә сикерәбез, нигә бергә сикермик? Хоп, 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 хоп. Сикереп бас, хоп, хоп, сикереп бас. Түгелмәсен тарысы, матур итеп биюеңә карап калсын барысы. Ана шулай баса ул, ана шулай баса ул. Матур басулары белән күңелләрне ача ул. Ах, ах, Рафаэль! Рәхмәт яугыры! Ана шулай, кил беренә үбәм дә. Тәмле, бар төш хатыны йодрык күрсәтә. Ай, рәхмәт! Җә, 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 җә. Ай, булды, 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 кызды, кызды. Ай, тугарылган ат шикелле булдык. Рафаэль зараза малай. Рәхәт итә үзе, күтәреп йөргәндә әллә кай тешләреннән тотып бетерде. Әллә кая качты үзе. Рафаэль. Менә әле. Менә әле конфетым бар. Сүндер, сүндер, кычкыртма. Конфетым бар. Шәбәкәй әйтегез әле, мондый матур бии торган егеткәйләр бит ул. Татар халкында гына була ул. Казанда гына була ул. Рәхмәт яугыры. Үзең ал. Тешең белән ал. Әрсез алабай. Бир бишне. Бәйрәм белән, Рафаэль. Рәхмәт яусын. Хәлен алдың, паразит.